Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Көннәр жылытуға урманнарда янгын куркынычсызлыгы артты. Татарстанда янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Автогигант Олга карап эшли. Дәүләт советы депутатлары КАМАЗ заводы эшчәнлеге белән танышты. Кем булырга, кайда эшләргә? Югары һәм махсус уку йортларында абитуриентларны кабул итү бара. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзәк хәрби округ гаскәрләре командующие генерал-полковник Александр Лапинны Россия герое исеме бирелү белән котлады. Указга Владимир Путин кул куйды. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Александр Лапин абруйлы хәрби җитәкче, хәрби эшнең тәҗрибәле профессионалы. Ватан өчен катлаулы сәгатьтә сез үзегезнең ватан пәрвәрлегегезне, ватанны саклаучыларның намуслы омтылышын, шәхси батырлыгыгызны тагын бер кат расладыгыз. Аерым дәүләт бурычын хәл итүгә һәм илебез иминлеген тәэмин итүгә зур өлеш керттегез диелә котлау телеграммасында. Сугару системалары игенчелектәге заманча технологияләр кулланганда гына нәтиҗәле була. Бу хакта Лаиш районында профильле парламент комитетының күчмә утырышында әйтелде. Халык ышанычлыларына мелиорация нигезендә яшелчә үстерүнең уңышлы үрнәген күрсәттеләр. Нарманка агрофирмасында сугарыла торган 1000 гектарда кәбестә, кишер, чөгендер, бәрәңге игелә. Республикада сугарыла торган һәр гектарга 40 000 сум субсидия бирелә. 32 000 гектар сугарулы җир бар. Соңгы елларда мелиорация системасы үстерүгә 6 миллиард сум ярым акча тотылган. Комитетның күчмә утырышында депутатлар парламентка экология һәм җир кодексларына үзгәрешләр кертергә, шулай ук комитетның беренче ярты еллыктагы эше турындагы хисапны расларга тәкъдим итте. Су сиптерү ул бик югары игенчелек технология белсәм бергә барырга тиеш. Синең бирә торган өстәмә дым ул эшләргә тиеш үсемлекнең уңышына. Аның өчен синең орлыгың бик яхшы булырга тиеш. Аның өчен синең җирең бик яхшы эшкәртелгән булырга тиеш. Аның өчен синең үсемлекләрне саклау чараларың иң югары технологик дәрәҗәдә булырга тиеш. Менә калган барлык эшеңне пөхтә итеп җиренә җиткереп, технология кушканча һәм аңа җитәрлек ресурсларыңны кулланып эшләсәң, су сиптерү файда бирә. Менә 10 елдан соң махсус программа кабул иткән. Шул программа нигезендә һәр ел инде 4 000, 5 000 гектарга безнең сугарылы мәйданнар артып бара һәм без авыл хуҗалыгы предприятиеләренә бик матур программа эшләдек. Аларга ул чыгымнарын зур дәрәҗәдә аларга компенсация һәм кайтарып бирү дәүләт ярдәмен системасын эшләдек. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Россия һәм Беларусь дәүләтләре төбәкләренең 9нчы форумы булды. Парламентның шушы һәм башка хәбәрләре белән сезне коллегам Алия Галиуллина таныштыра. Сөйләшүнең төп темасы союздаш дәүләтләр интеграциясендә төбәк ара хезмәттәшлекнең роле иде. Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко һәм Беларусь Республикасы советы җитәкчесе Наталья Качанова ике ил төбәкләренең парламент җитәкчеләре белән очрашты. Безнең республикадан форумда Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Парламентарийлар КАМАЗ зур йөк машинасы заводында булды. Автогигантта Татарстан яңа гасыр депутатлар төркеме сакчыл җитештерү, хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру темасына түгәрәк өстәл үткәрде. Киңәшмәгә кадәр Чаллы предприятиесе цехлары белән җентекләп таныштылар. Казанда Татарстан яңа гасыр югары советы утырышында сүз җитештерүне цифрлаштыру турында барды. Хәзерге балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрнең 80% киләчәктә цифрлы һөнәрләрдә эшләячәк. Казан инновацион университеты галимнәре әнә шундый фараз ясады. Фикер алышулар Татарстан яңа гасыр республикасы иҗтимагый сәяси хәрәкәтенең түгәрәк өстәл утырышында барды. Төп тема цифрлы трансформация шартларында кадрларны яңадан әзерләү. Профильле министрлыклар, республика югары уку йортлары, предприятиеләр вәкилләре, парламентарийлар һөнәр юнәлеше проектлары, яшьләр белән эшләү, инклюзив белем бирү турында сөйләштеләр. Татарстан яңа гасыр хәрәкәтенең югары советы җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшин мәктәп уку йорты эш бирүче чылбырны нәтиҗәле эшләргә һәм аерылгысыз булырга тиеш дип билгеләп үтте. Предприятиянең булачак белгече беренче практикасын мәктәптә башларга тиеш. Хәзер яшьләрнең хезмәт белән кызыксынуы түбән. Күп кенә һөнәрләргә ихтыяҗ белән тәкъдим арасында аерма барлыкка килде. Шуңа күрә хәрәкәт активы Татарстан һөнәрләре навигаторы цифрлы платформасын булдырырга тәкъдим итә. Ул яшьтән киләчәк эш белән билгеләнергә ярдәм итә.
Есть высокотехнологическое производство, где на самом деле надо подготовить подготовленные хорошие кадры. Если не будет заработной платы, кто-то вот выступал и говорил, давайте сориентируем и товаропроизводителей наших покупателей наших кадров, или, как сказать, поставщиков этих кадров. Вот эту часть тоже в платформе надо будет написать. КАМАЗда сакчыл җитештерү принциплары 2005 елдан бирле үзгәрми. Бу вакыт эчендә кирәкмәгән мәйданнарны бушатканнар, пилот участокларын җәелдергәннәр, күп санлы оптималь булмаган логистика маршрутларын кыскартканнар. Төп конвейерларның эш сменалары 2 тапкыр кыскартылган. Тәүлегенә шундый ук санда машиналар чыгарыла. Николай Рыбушкин завод эшчәнлеген югары бәяли. Соңгы тапкыр ул заводта 15 ел элек булган. КАМАЗ в этом отношении, бережливое отношение на предприятии, можно поставить в пример всем предприятиям, которые у нас существуют не только в республике, но и в России. Сакчыл җитештерү принципы дәвам итәргә тиеш дип саный предприятиенең генераль директор урынбасары парламентарий Илдар Шамилов. Нәтиҗәле эшләүче теләсә кайсы компания даими камилләшергә тиеш дип белдерде. Мы тоже думали в свое время, что мы достигли определенного уровня, но пройдя эту ступень, поняли, что нужно идти дальше. Если бы мы это остановились, это было бы, мы остались бы, вышли бы, условно говоря, из пещер. А так сегодня КАМАЗ одно из самых лучших производств в нашей стране, не только в стране, но и в Европе. Халык ышанычлыларына автогигантның төп конвейерын, двигательләр заводын, процесслар фабрикасын күрсәттеләр. Бигрәк тә роботлар эшли торган участоклар депутатларны сокландырды. Бу детальләр ташу өчен пилотсыз төягеч, монда кеше катнашыннан башка двигательнең детальләре туплана. Фикер алышуда тагын бер мөһим тема күтәрелде. Тармак югары уку йортларында көллиятләрдә студентлар өчен сакчыл җитештерүне өйрәнүче аерым дисциплина юк. Заводның куәте тәүлегенә 200-дән артык машина. Базар ихтыяҗларыннан чыгып, бераз кимерәк җитештерәләр. Бер йөк машинасын җыюда депутатлар да катнашты. Электрон җайланма контролендә төгәл приборлар ярдәмендә болтларны двигательгә беркеттеләр. Дөнья халыклары ашлары, милли көрәш, һөнәрчеләр өчен осталык дәресләре. 2 еллык тәнәфестән соң Россия башкаласында яңадан көтеп алынган Сабан туен бәйрәм иттеләр. Фәрит Мөхәммәтшин татарстанлылар исеменнән мәскәүлеләрне һәм беренче чиратта кунакларны котлады. Мәскәүлеләр өчен Сабан туй уникаль бәйрәм. Инде берничә дистә ел аны төрле милләт вәкилләре бергәләп билгеләп үтә. 10нчы тапкыр татар бәйрәме Россия башкаласының Коломенское музей тыюлыгында узды. Россия халыкларының мәдәни мирасы елында Сабан туй милли традицияларны саклауның ачык мисалы. Праздник назывался праздник Плуга. Этим самым отдавалось дань уважения труженикам села после посевной работы. Но сегодня этот праздник уже вырастает из только такого сельского праздника во всенародный праздник, многонациональный праздник народов России. Фәрит Мөхәммәтшин үзенең Мәскәү коллегасы Алексей Шапошников белән мәйданчыкларны йөреп чыкты. Шәһәр халкы белән аралашты. Тантаналы ачылышта парламент рәисе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән сәламләү сүзләрен җиткерде. Милли мәдәни автономиядә актив эш алып барган өчен рәхмәт хатларын тапшырды. Милли көрәш мәйданчыгы һәр Сабан туйның үзәге булып санала. Көрәшчеләр арасында батырлар ачыкланды. Сәхнәдә көн буе танылган җырчылар, коллективлар, милли ансамбльләр чыгыш ясады. Сабан туй 2 елдан соң башкалага кабат әйләнеп кайтты. Халык милли бәйрәмгә сусаган. Якынча исәпләүләр буенча Коломенскида 250 меңнән артык кеше булган. Мәскәү мөселманнары диния нәзарәте быел Сабан туй мәйданчыгын китап укуны популярлаштыру өчен файдаланды. Монда язучылар белән турыдан-туры аралаштылар. Ачык һавада китапханә эшләде. Мөселман халыклары һәм пәйгамбәрләр күргәзмәсе оештырылды. Узган атнада парламентның төп хәбәрләре шулар иде. 6-8 июльдә Казанда Агро-Волга 2022 халыкара агр сәнәгать күргәзмәсе уза. Бу Россия авыл хуҗалыгы өчен уникаль вакыйга. Масштаблы экспозиция әзерләнде, кырларда эшлекле форум оештырылды. Күргәзмәдә агр сәнәгать комплексының төрле өлкәләрендә үз эшләнмәләрен тәкъдим итүче 400-гә якын компания катнаша. Заманча авыл хуҗалыгы техникасы, запас частьләр, селекциядәге казанышлар, ашламалар, терлекчелек фермалары өчен җайланмалар, нәсел материаллары, өстәмәләре, ветеринария препаратлары тәкъдим ителә. Республиканың иң яхшы нәселле сыерларын сайлап алалар. Иң яхшы ветеринарны билгеләр, механизаторлар трактор шоу бәйгесендә үз осталыкларын күрсәтә. Югары һәм махсус уку йортларында абитуриентларны кабул итү бара. Кем булырга яраткан һөнәрне һәм гомумән тормышта үз урыныңны ничек табарга? Мәктәпне тәмамлаган һәр яшүсмерне әлеге җитди сораулар борчый торгандыр. Хәбәрчебез дә шушы четерекле сорауларга җавап эзләде.
Быел җәй хезмәт базарында айрым хәл килеп туды. Россиягә көчле санкция басымы шартларында кайбер компаниялар кадрларны алыштырырга мәҗбүр, икенчеләре кирәкле белгечләрне таба алмый, хезмәт хакларын арттырырга да әзерләр. Луиза Бәдриева күптән инде такси йөртә. Бөтен Россия конкурсында катнашып җиңеп чыккан. Ширек гасырдан артык рольдә, эш баласы бар. Эше катлаулы, ә кереме шактый. Месяц заработаю 100 тысяч, то 50% это будут мои расходы. Айга 100 мең сум акча эшләсәм, 50% чыгымнарга китә. Өйдә буш ятып берәү дә берни дә китереп бирми. Теләгән кеше эшен таба. Бу фикерне Росстат мәгълүматлары да раслый. Май аенда Россиядә эшсезлек 4% чамасы кимәгән. Татарстанда хезмәт базарындагы хәл тотрыклы. Республикада эш таба алмаучылар ил күләмендә иң азы санала. На одного безработного приходится 6-7 рабочих мест. Татарстанда бер эшсезгә 6-7 эш урыны туры килә. Бездә сәнәгать җитештерү үсеш алган. Эш бирүчеләрдән 40% нәкъ менә сәнәгатьтә, аннары транспортта, төзелештә. Җәй көне авыл хуҗалыгы эшләрен исәпкә алып, авыл хуҗалыгы предприятиеларына ярдәмчеләр кирәк. Алтын куллар элеккечә үк алтын бәясенә тиң. Машина йөртүчеләр, арматурачылар, инженерлар, табиблар, укытучылар җитмәй. Тагын металлурглар, электр техникасы, азык-төлек, җиңел сәнәгать белгечләре кирәк. Икътисади санкцияләр шартларында Казанда рәтеп ябыштыручыга компанияләр 50 мең сумнан артыграк түләргә әзер. Эш эзләү өчен күп сервислар бар. Июнь башыннан гына да республика предприятиеләре һәм компанияләре 30 меңнән артык вакансия урнаштырган. Хәзер Татарстанда эш эзләүчеләргә тәкъдим ителгән уртача хезмәт хакы 47 мең сум. Эш бирүчеләр универсаль хезмәткәрләр эзли. Һөнәри осталыкны, шәхси күнекмәләрне үстерү мөһим. Хезмәт базарына пандемиядә йогынты ясады. Кайберәүләр читтән торып эшләүне кулай күрә. Тип хезмәттән тыш акча эшләп алу юлларын эзләүчеләр аз түгел. 1 сәгатьтә хезмәт күрсәтү сервисы популяр. Мәктәп укучылары да эшкә урнашу мөмкинлеген эзли. Җәй каникулларда 15 мең яшүсмер эшкә урнашкан. Бәхтиярның җилкәсендә сумка, ә үзе велосипедта, йомышчы булып эшли. Көнгә 50 чакрым юл үтә. Июнь аенда 20 мең сумнан артыграк акча эшләгән. Хәзер югары уку йортларына кабул иткәндә дә хезмәт базары ихтыяҗларын исәпкә ала башладылар. Тикшерү мәгълүматлары буенча мәктәп укучыларына иң перспектив һөнәрләр, инженерлар, табиблар, хисапчы, эколог, риэлтор, психологларга ихтыяҗ бигаз. Эшне бер юлы берничә порталда эзләргә була. Телеграм каналларда сервислар бар. Хезмәт базарында вакансияләр җитәрлек, дип ышандыра экспертлар. Теләге булган кеше эшсез калмый. Фәнис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Владимир Юрков, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Синоптиклар көннәрнең җылынуын фаразлый. Янгын чыгу куркынычы арта, шул сәбәпле урманнарга керүне шикләргә кирәк. Татарстанда янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Белгечләр һавадан да, җирдән дә урманнарның торышын күзәтә. Көннәрнең җылытуы, көчле җил исү янгыннар чыгу куркынычын арттырды. Урманнардагы кыры үләннәр дә янгыннарга сәбәп булырга мөмкин. Татарстанда урманнарда янгын куркынычының 4-нче соңгы классы игълан ителде. Бу узакка сузылган кырлыкның нәтиҗәсе булды. Кайбер урыннарда яңгырлар бөтенләй яумады диярлек. Урманчылар янгыннардан сакланырга чакыра, белешмәләр тараталар. Әгәр ут чыга калса, аны тиз арада сүндерү чараларына керешү зарур. Белгечләр көн сайын урманнарда патрульлек итә, һавадан да, җирдә дә. Һәр команданың үз маршруты. При обнаружении каких-либо нарушений или возгораний, соответственно, они сообщают. И в связи с этим потом уже принимается решение, в какой степени пожар. Урынга янгын сүндерү бригадасы ярты сәгатьтә килеп җитә. Патруль хезмәткәрләре вакытны әрәм итмичә янгынны үзләре сүндерергә керешә. Урман янгыннарының төп сәбәбе табигатьтә учак кабызу. Территорияларда тыю игъланнары эленеп торса да, ял итүчеләр аларга игътибар итми. Большинство возгораний у нас получается неосторожное. Бездә янгыннарның күбесе ут белән саксыз эш итүдән килеп чыга. Кыры үлән күп булган урман массивларында учак кабызуны, шашлык кыздыруны бөтенләй тыярга кирәк дип саныйм. Проблеманың чыганагы кешеләрнең җавапсызлыгы, кагыйдә бозучыларга штрафлар салына яки җинаять җаваплылыгына тартылалар. Алия Галиуллина, Ия Кислицина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда тышкан бизгәге белән авыручылар саны уртача күрсәткечтән 4 тапкырга артыграк. Бу хакта Роспотребнадзорның республика идарәсендә әйтелде. Әлеге йогышка каршы вакциналар юк, үзеңне саклауның бердәнбер ысулы гигиена кагыйдәләрен үтәү. Белгечләр табигатьтә дача участокларында бик сак булырга өнди.
Баһадир гәүдәле спорт белән актив шөгыльләнгән ирне дә саксызлыгы сәбәпле тышкан бизгәгә эләктергән. Вирус санаулы көннәрдә сәламәт ир-атны аяктан йыккан, хастаханәгә салганнар. Озноб это вечером вообще это присуще просто. Хәлсезлек, баш авырту, калтырану билгеләре булды. 2 юрган ябынып йокладым. Бу кадәр куркыныч шир дип уйламаган идем. Сакланырга кирәк икән. Илшат кайда һәм кайчан чир йоктырганын белми, басуда эшли. Тик тышкан бизгәгә, икенче төрле әйткәндә бөер бизгәгә сәламәтлегенә җитди зыян салган. Тышкан бизгәге белән чирләү бик гади. Вируслы кимерүче бүлеп чыгарган сыеклыкка очраклы гына кагылу яки ул узган җирдән тузан сулауда җитә. Шәһәрдә яшел зоналарны вируска каршы эшкәртәләр, табигатьтә саклануы кыен. Владислав Антонов белән нәкъ шулай булганда, дуслары белән балык тотарга баргач чирне йоктырган. Вирус бик куркыныч, хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Температура до 39 градусов была. Тән температурасы күтәрелде, күңел булганды, аппетитым юкка чыкты. Вирус бик куркыныч, хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Если человек обратился вовремя, последствия чаще всего излечения происходят полностью. Әгәр кеше белгечләргә вакытында мөрәҗәгать итсә, бернинди тискәре йогынтысы булмый. Әгәр соңарган икән, йогышлы вирус кан тамырларын, бөерләрне зарарлый. Роспотребнадзор идарәсе мәгълүматларына караганда, Татарстанда тышкан бизгәге белән авыручылар саны уртача федераль күрсәткечтән 4 тапкыр артыграк. Белгечләр кимерүчеләргә каршы эшкәртүне табигатьтә булганнан соң яхшылап юынырга, калдык азык-төлекне ашамаска киңәш итә. Бу вируска каршы вакциналар юк. Үзеңне саклауның бердән-бер ысулы гигиена кагыйдәләрен үтәү. Ләлә Зайнуллина, Вадим Струминский, Ринат Сахибгареев, Татарстан яңалыклары. Жәй айлары каникул яллар белән тасвирлана. Театрларда сезоннарын ябып, жәйге ялга чыга. Габдулла Кариев исемендәге Яшь тамашачы театрының 34-нче сезоны ничек үткән? Бу хакта тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Сәлемсез хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Габдулла Кариев театр артисты Энҗи Яруллина. Исәнмесез, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Менә инде театрлар өчен тагын бер сезон үтеп тә китте. Кариев театры нинди казанышлар белән япты бу сезонны? Беләсезме, вакыт шундый тиз үтә, әле без менә теге елны җәй көне инде җәйге яллардан соң җиң сызганып 34-нче сезонны башлыйбыз дип эшкә чыккан идек. Күз ачып йомарга өлгермәдек, бу сезон үтеп тә китте. Сезоныбыз бик уңышлы булды дип саныйм. Чөнки бу сезонда инде безнең бик матур премьералар чыкты, бик матур чаралар булды. Шулай ук төрле фестивальләрдә дә катнашулар булды. Без үзебезнең труппабыз белән теге елны бик зур балалар фестивалендә катнашкан идек. Аның белән без Мәскәүгә узып инде шул фестивальгә бардык. Ул көз көне булды инде. Мио минем мио дигән спектакль белән инде анада бик җылы кабул иттеләр. Тамашачылар бик яратты һәм безне тагын инде фестивальнең кунагы итеп яз көне апрель аенда Архангельскига да чакырдылар. Анда да барып кайту бәхетенә ирештек. Шулай ук инде бик күп матур премьералар белән шатландырдык безнең тамашачыларыбызны. Бездә иҗат һәр вакытта гөрли, шуңа күрә вакытның ничек үткәнен сизми дә калабыз дөресрәге. Белгәнебезчә, сез бит әле менә әйтеп киттегез, төрле фестивальләрдә катнашабыз дибеме, гастрольләрдә йөрибез дип. Әле бит сездә лабораторияларда үткәрелеп килә. Күптән түгел сездә тамга лабораториясе узды. Быел тамга сезгә нинди тамга салып калдырды? Әйе, нәкъ шулай. Бездә инде бу тамга менә режиссерлар лабораториясе ул инде 4-нче тапкыр уза. Безнең театр ул бит шундый үзенчәлекле театр. Бездә бит инде 0+тан алып, бөтен яшьтәге тамашачыга диярлек инде спектакльләр бар. Һәрбер кешенең күңеленә үтеп керлек спектакльләр бар дип әйтәсе килә инде. Бу лаборатория безгә быел ул шунсы белән күңелдә калды. Ул бик үзенчәлекле булды. Башка елларда бит инде без
режиссерлар белән нинди дә булса берәр әсәрне алып, шуның булачак спектакльнең эскизын күрсәтә идек. Быел бу лабораторияның төп темасы ул шигърият иде. Быелгы лабораторияда шундый кызыклы тандемнар барлыкка килде. Башка елларда бит инде без режиссерлар белән генә эшләсәк, быел менә анда режиссер, композитор, режиссер, рәссам һәм режиссер, хореограф белән эшләдек. Әле шундый 3 төркемгә бүленеп эшләдек. 3 төркемнең дә үз аерым, үз темасы булды инде. Менә шушы кыска гына вакыт эчендә, бер атна эчендә дип әйтгәндә, һәрбер команда үзенең иҗат җимешләрен күрсәтте. Менә шушы темаларга бәйләнгән балалар шигырьләренә әзрәк кенә шундый теге театральләштерелгән рәвештә без аларны инде үзебезнең балачак хатирәләрен яңадан исебезгә төшереп, менә шушы шигырьләр аркылы инде җиткерергә тырыштык. Бу бик матур, шундый теге күңелгә үтемле килеп чыкты. Бик ошатты тамашачы да, килгән критиклар да. Менә син әйтергә теләгән сүзеңне йөрәгең аркылы тамашачыга җиткереп, ул сине аңласа, менә шуннан да зур бәхет була алмый. Иң зур бәя. Иң зур бәя, шуңа күрә Аллага шөкер, бик матур, бик күңелле һәм бик күңелгә кирип калырлык булып үтеп китте бу лабораториялар. Актерлар, режиссерлар әлеге лабораторияларда үзара бит әле тәҗрибә дә уртаклаша, шулай бит? Нәкъ шулай. Бу лабораторияларда инде без бит төрле безгә таныш булмаган режиссерлар белән эшлибез. Бу юлы инде бигрәк тә ул әйтәм бит үзенчәлекле булды. Анда хореографта, шулай ук рәссам дагын, композитор дагын. Бу безгә инде шундый бер кичкенә генә вакыт аралыгында шундый бер зур тәҗрибә булды. Әлбәттә, ул артистлар өчен бик теге файдалы дип әйтәсем килә мин. Сез әйтеп киттегез, бу елны күп кенә премьералар чыкты дип. Нинди премьералар икән ул, таныштырып китсәгез? Бу ел бездә бик матур премьералар чыкты. Без үзебезнең 34-нче сезонна Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай дигән бик матур спектакль белән, шундый якты, матур спектакль белән башлап җибәрдек. Ул спектакльне сәхнәгә куючы режиссер безнең театрыбызның баш режиссеры Ринат Аюпов. Бу спектакльдә безнең бөтен труппа катнашты. Менә шушындый ниндидер бер яктылык хиссе белән башланып китте безнең бу елгы сезон. Һәм ул ахырына хәтле шулай дәвам итте. Аннан соң Санкт-Петербургтан килгән безнең режиссер Екатерина Гроховская «Бәхетле көнем» дигән бик матур бәләкәй балалар өчен куелган спектакль ул. Бик матур спектакльнең куйды, аның премьерасы булды. Шулай ук Камыр Батыр, Арыну, Матур Сити, Алтын чәч, Тимур һәм Комета дигән спектакльләрнең премьералары матур гына үтеп китте. Һәм инде менә безнең соңгы премьера ул Йосыф спектакльнең премьерасы булды. Бу премьера турында да инде берничә сүз әйтеп китәсе килә әлбәттә. Бу премьера безнең Болгар җирлегендәге халыкның ислам динен кабул итүенә 1100 еллыкка багышланган премьера. Әлбәттә, инде шушындый менә матур безнең динебезне югарыга күтәрә торган, биеклеккә күтәрә торган менә шушындый спектакль безнең театрыбызның сәхнәсендә мондый спектакль булу, ул бик зур бәхет дип саныйм мин. Матур хисләр белән, якты хисләр белән бу елгы сезонга менә нокта куела инде, Алла бирса. Инде киләчәктә дә Алла бирса киләсе сезонда, безнең инде киләсе ел 35-нче сезон, юбилейный сезон дип атала инде. Барлык тамашачыларны үзебезнең Кариев театрына көтеп калабыз. Рәхим итегез. Без сезгә һәр вакытта да шат. Без дә сезнең яңадан яңа премьераларыгызга килергә шат булырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.